Календарда яңа дата билгеләнде. 19 апрельдә Рәсәйдә Бөек Ватан һугышы елларындагы Совет халкы геноциды курбандары искә алына. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Өфе фән һәм технологиялар университеты доценты, тарих фәннәре кандидаты Илфат Самсетдинов. Һаумыгыз, Илфат Закевич. Һаумыгыз. Илфат Закевич, шулай итеп быелгы календарда яңа дата билгеләнде. Тәүгә без аны билгеләбез 19 апрельдә быел. Ул ни өчен тап 19 апрель? Ни өчен тап ошо көн хайлана? Мына әйтеп үтәйек инде, 2025 елның ноябрь айында Дәүләт Думаһы депутаттары карар кабул итте. 19 апрельдә Совет халкы геноциды курбандарын искә алу көне итеп. Бына тарих төпкәненә инеп китһәк инде, шундай бер документ чыккан. 19 апрель 1943 елда указ сарайында, СССРның указы, онда фашистларның Совет халкына карата күрсәткән золымдары, геноцидтары буенча уларны явапка тартыру буенча. Һәм менә ошо указга рәвештә инде указ шул ук вакытта шпионнарга хатылган уларга ла явапка тартыру буенча менә указда языла инде. Менә мин тарих төпкән тулыгынча өйрәнеп инде, менә ошондай хыгымтага килдем. Был указдың нишләптер 1943 елда гына сагау тураһында инде. 41 ел түгел, 42 ел түгел. 41 елда түгел. Июньдә башлангас, безнең Бөек Ватан һугышы бит инде 42 ел менән 43 ел безнең бит инде теге рус телендә әйткәндә, коренной перелом вакытына эләгә бит инде һугышның осыры бит инде. Һәм менә ошо указ тап 19 апрельдән 43 елда гына сага. Бик күп кенә документларда карап сыккайным тарихчыларның һәм менә уларның дөрес кенә явапка менә икеләнүләре күп инде тарихчыларның. Һәм менә шул берәһлә дөрес кенә дата ни өчен уның шул вакытка табу указын сыгылу турында дөрес раслап әйтә алмайдар. Бәлки ниндидер хәрби прокуратураның тикшеренүләре нигезендәлер, раслаулары нигезендәлер? Менә мин дә шул уйлап куйдым инде, чөнки бит инде әгәр дә ул процессты дип әйтәйгәндә, әгәр дә гентекләп өйрәнә башлаһаң, онда һәр вакыт кирәк бит инде. Һәм менә шул ук вакытта хәрби прокуратураның бик әүдем эшләве һәм шул ук вакытта тиз генә карар кабул итеп булмай. Һәм менә минем уемса, был датаның инде алынуы ул ниндәйдер вакыт, ниндәйдер менә хронологик вакытта тикшереп битеп, гентекләп өйрәнеп, дәлилләр китереп, дәлилләп инде һәм раслап менә ошо указды кабул итәләр инде. Димәк, ошо документка нигезләнгән бүгенге 19 апрельдәге ошо хәтер көне. Менә ошо хәтер календарга менә хәзер бит инде без аны ел һайын искә алу көне бит инде Совет халкының геноциды курбандарын искә алу көне итеп расланды. Һәм менә ошо датага карата инде ишенелде 19 апрельгә. Илфат Закевич, бына 43 елда бу карар кабул ителгән, әмма инде быел 25 ел тула Бөек Ватан һугышы башлануга. Ниңәлер ошога Совет халкының геноциды дигән һүз бәйләнеште без һирәк ишеттек. Хатта рәсми рәвештә ишетмәнек дигәк тә була. Бу нимәгә бәйле булды икән? Менә әйтеп үтәйек инде, 1941 елда башлангас, быел бит инде 25 елы тула бит инде Бөек Ватан һугышының башлануына. Геноцид темаһы ул менә дөресен генә әйткәндә, ул безнең соңгы вакытларда гына күп әйтелә башланды бит инде, был турында күп һөйләй башландылар. Һәм бик күп кенә тарихчыларның гентекле эшләрен тикшереп, менә мин үзем инде Бөек Ватан һугышы елдан өйрәнгән кеше буларак бит инде әйтеп үтерәм. Беренчедән, был ни өчен был темага кайтмагандар, чөнки беренчедән был мораль психологик яктан. Мораль психологик яктан әйтергәрәк инде, был золым курбандары бит инде бик һугыштың бик авыр вакытлары. Уны кешеләргә, Совет халкына, менә Бөек Ватан һугышынан һуң бит инде уларның тагыла менә мораль яктан нык итеп авыр итмәскә, психологик яктан, һәм менә был иң беренче күренеш инде. Шул була. Икенчедән был вакыйга бәйле Советтар Союзының таркалуыман, 1991 елман. Ни өчен менә шул зур теге хронологик вакыт дип әйтәм инде ара инде. Чөнки 1991 елда Советтар Союзы таркалгас бит инде Россия яңа дәвергә инә бит инде.
93 елдан Ресей барлыкка килә бит инде, яңа теге исеме бит инде Ресей Федерациясының. Һәм моны әйтеп үтәргә кирәк, шул ук вакытта кайһы бер публицистик мәкаләләрдә, шул ук вакытта сителдә сыккан кайһы бер мәкаләләрдә, унда Германия агрессор түгел, ә Германия улар ердәге тынычлык килтерүче халык дигәндә шундый моны нидәрсәгә башлар лозунгалар. Һәм моны был инде был икелендерә кешеләрдә, һәм моны был икенче факт моны шуның бәйле инде. Һәм өченче факт ул тәүге сиратта тарихчыларга өйрәнү өчен бит архив материаллары кирәк, документлар кирәк. Бик күп архивлар әлеге ул вакытка карата инде улар гриф секретности дигән бар бит инде, тулыгынча ачылмаган, бикле була бит инде, һәм ентекләп өйрәнергә документлар юк, мөмкинлек булмаган. Моны үз факт инде, ошо үз факт зур роль уйнаган. Бүген нимә әйтә алабыз? Чөнки бүген кайбер бер документлардан ошо серлелек грифы алынды. Бүген нимә әйтә алабыз? Нинди корбандар турында һүз бара? Моны әйтеп үтәргә кирәк инде, серлелек грифы алынды, ләкин кайһы бер документлар әлеге вакытта серле булып калды бит инде. Ләкин шулай да күптәре уларның асылды, һәм моны тәүге сиратта был зулым корбандары бит инде. Әйтеп үтәргә кирәк, был зулым корбандары ниндәй язаларга дусар булгандар бит инде. Тәүге сиратта моны әйтеп үтәйек, был Германия тарафыннан архив документларына таянып, ошондай хәгымтага келергә мөмкин. Онда тәүге сиратта уларның план идеологиясы була. Идеология ул нимәлә була? Уларның тәүге сиратта СССР халкын тулыгынча бөтереп, безнең ерләрне басып алып, үзләренең моны үзенең единый тибәйтәйгендә үзенең бердәм халкын ошында тултырырга. Тулыгынча халыкты юк итәргә. Тулыгынча халыкты юк итәргә. Һәм бына шул илде тынычлык килтерүсе дип раслаулар публицистик материалларда. Менә шунда ялган нидерсе ул моны раслау. Башка хилмаслык хәл бит инде. Ләкин шулай да моны күп архив документларын тикшергәндән һуң моны күп кенә тарихчылар да хәмтага килделәр. Был беренчедән идеологик план була. Уларның икенчедән әйтеп үтәйек инде, был ни өчен уларның икенче планы моны зур калаларды, уларның зур калаларды бит инде Мәскәү, Ленинград кебек калаларды, уларда штурм алуга түгел, ә уларда тулыгынча юк итү, ондагы халыкты астан өлтүрү турасында. Ленинградтагы блокаданы Ленинградда тап моны ошо бит инде досар бит инде шул. Һәм Сталинградта искалык тулыгынча өргәнгән калкып. Сталинград шул моны зур калалар, уларның алдан, уларның дөресен әйтеп үтәйек инде, уларның хугышка тиклемдә Германияның спецслужбаһы эшләгән бит инде, улар алдан уже был планды уже эшләгәннәр булганнар. Һәм менә шул вакытта бит инде моны тарих төпкелне инһәк әйтеп үтерәм, моны мен үзем бит инде яңарак кына пособие сыгардым бит инде. Һәм менә шул пособиелар ентекләп өйрәнеп, шундай хәгымтага килдем. Германия ул 41 елда нигә башлаган, ул бит безнең СССР Сталин ул белгән булган, Германияның касандыр безгә уның басып һөҗүм итү турасында. Һәм нимә эшләп моны бездә бит индустриализация, коллективизация нык киткән, индустриализация бер тәүге сиратта ул Германиянең хуш кадерләнү булган. Һәм ул 44 елга без СССР полностью әзер булырга тиеш булган бу инде. Тулыгынча. Димәк, алдарак басым яһаган. Моны Германия моны ошентип басым яһап, улар 41 елда уже нитәп инде безгә һөҗүм итәләр. 43 ел. Моны был план идеологик, беренчедән тулыгынча юк итәргә халыкты, икенчедән зур калаларды басып алып халыкты асыктан үлтерергә. Моны был бит инде нык зур зулым корбандары бит инде моны блокада. Ниндидер хандар турында әйтә алабызмы без? Буна түбәл генә шунсама кеше корбан булган дип. Хандар бөек гомумән инде моны бөек ватан сугышы елларын өйрәнүен алһак, дөрес кенә моны фактор тәвәл генә даталар ниндәйдер хандарда әйтеп булмай, чөнки бит инде үтегез беләгез ул бит инде нык теге шундый шаулы, шундый вакыт бит инде кыен вакыт, онда теге статистика органнары нык өлгерә алмай бит инде эшләп. Булай да шулай да моны ошо зулым корбандарына дусар ителгән халыктарның 13-15 миллион тирәһе дип алалар инде. Бұл біз әлеге тиклем кабул ителгән 27 миллион самаһы кеше үлгән дигәндән айырмалы рәвештә килеп сыга. Бұл айырмалы рәвештә килеп сыга, айырмалы рәвештә генә исәпләгәндә. Әлеге бөтенләй вакытта моны алһак бит инде кайһы бер тарих төпкелне инһәк, карахак, кайһы бер ерләрдә 26 миллион, кайһы бер ерләрдә 27 миллион дип языла. Шул вакытта
Бұл хандарда 30 миллионға етәтіп тә әйтәләр бит инде хандар мына тулыһын сагына дөрес кенә шундай хандар юк. Һәм Башкортостандагы корбандар турында ла без әле түгел генә белмәйбез. Без беләбез, яугырында һәлак булгандар һәм хәбәрһез югалгандар турында гына. Мына был туралы айтып үтәйм инде. Сүнке бит инде мин Башкортстан Республиканың теклябырынгас бит инде хош бөек ватан хош ялдарында бөтә бит инде безнең республиканың 700 мең кеше алына. Фронтка бит инде 700 мең. Шуларның 100 меңе яугырында һәлак була. Һәм мына 127 меңе уларның билдәһез югала. Мына шундай үләүгә караганда югалгандар күбрәк килеп сыга инде. Мына шундай фактлар бар. Был дөрес кенә дип әйтеп булмай, но шул ук вакытта теге якынса дөреслек инде. Шундай даталар. Тылда күпме балалар һәм хатындар, өлкәннәр вафат булган, бу хакта без белмәйбез хандарда. Мына был турала инде эвакуация дигән бер яхшы китап сакайны Потемкинның инде автор Магнитогорскидагы яшәй инде, ул шунда эшләгән тарих фәннәре докторы. Ул Урал буенча ядап тулган Советында Башкортстан әйтәйек инде безнең республиканы ул индерә, ул фрагменттар рәвештә, ләкин тулган статистика бирмәй был китапта. Сөнки моны әйтеп үтергәрәк, эвакуациялар килгән вакыттар бит инде шул ук вакытта моны авыр эш теге башкарган кешеләр турында, улар ничек теге мәрхүм булып калгандар бит инде. Улар турында гына тулыгынса да ни юк. Хандар юк. Хандар юк, статистика юк менә был турала. Ягъни бу көндә 19 апрель көндә Совет халкы геноциды корбандарын искә алган вакытта без үзебезнең Башкортстанда авыр хәлләрдә вафат булган, аслыктан һәлак булган барысын да искә алырга тиешбез. Зур рәхмәт сезгә бүгенге әңгәмәгезгә һәм җиткергән ошо мәгълүматларыгызга, күптәрне уйландырырга тиеш бул фактлар дигән фикердән рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, студиябызның кунагы Өфе фән һәм технологиялар университеты доценты, тарих фәннәре кандидаты Илфат Сәмсетдинов булды. Хугыш корбандарын искә алдык. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.